Имин кишләр булсын, күңелләребез шатлыктан балкысын дигән теләктә Саба дулкыннары телевидениесе чираттагы җомга көн чыгарылышын сезнең хузурга җиткерәм. Һәр вакыттагы чатна информацион программасында узган көннәр яңалыклары. Студияда Гөлназ Гатауллина эшли. Шуларның кайберләре турында кыскача. Республика президенты Рөстәм Миннеханов 7 районда бассейн ачу тантаналарында катнашты. Авыл хуҗалыгы министры Марат Әхмәтов райондагы урып җыю эшләре белән танышты. Шәмәрдән авылында 3нче мәчет ачылды. 8 август көнне Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов 7 районда бассейн ачу тантаналарында катнашты. Бассейннарның берсе Теләче районында үз ишекләрен ачты. Ул көнне Теләче район үзәгендә бик күпләр зур тантана шаһиты булырга ашыкты. Әйе, чыннан да, ерак тарихларга барып җитәрлек зур вакыйга булды ул. Дулкын дип исемләнгән бассейн ачылды. Моңа кадәр теләчеләр суда йөзәргә байлар сабасына яки Казанга йөрсәләр, хәзер инде үзләрендә зур иркен заманча бассейн эшли башлады. Фортикос төзелеш оешмасы әле 1 ел элек чамасы гына Теләчедә боз сарае төзеп файдалануга тапшырган иде. Инде менә монысы икенче объект бассейн. 8 август көнне республиканың 7 төбәгендә шушындый объектлар сафка басты. Онлайн режимында иң элек һәр урыннан видео язма аша сәламләшеп, Мамадышта шушындый тантанада катнашучы Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннехановка рапорт бирелде. Аннары тантаналы өлеш башланды. Теләчеләрнең шушындый зур шатлыклары белән уртаклашырга Татарстан Республикасының юл һәм транспорт хуҗалыгы министры Ленар Сафин, Мәскәү каласыннан спорт резервлары әзерләү федераль үзәге җитәкчесе Елена Сандакова, Татарстан Республикасының спорт министрлыгыннан бүлек начальнигы Олег Кравцов, Фортикос төзелеш оешмасы вәкилләре дә килгән иде. Бассейнны ачу тантанасында катнашучылар алдында Теләче муниципаль район башлыгы Илдус Зарипов сүз алып, шушындый мәхәббәт спорт корылмасы төзелүенә куануын белдерде. Халык өчен эшләнгән бу бина буш тормасын, халык бирегә яратып йөрсен диде ул. Татарстан Республикасының юл һәм транспорт хуҗалыгы министры Ленар Сафин сүз алып, Теләче халкын зур тантана бассейн ачылу көне белән кайнар тәбрикләде һәм алга табада спортның һәр төрендә ел алдынгылар рәтендә булыгыз диде ул. Фортикос төзелеш оешмасы генераль директорының беренче урынбасары Рашат Хөсәенов бассейн ачкычын Теләчедәге яшүсмерләр спорт мәктәбе директоры Гыйниятуллинга тапшырды. Кунаклар аннары барысы да эшкә уздылар. Анда яшүсмерләр һәм район яшьләре мәш килеп суда йөзә. Мондый зур шатлык һәм куаныч бүләк иткәннәре өчен алар барысы да Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннехановка рәхмәтле. Кунаклар бассейнның һәр бүлмәсен игътибар белән карадылар. Төзүчеләрнең матур эшләренә сокландылар. Теләче халкы өчен бу котлыгын бирәм. Чөнки без инде спорт объектларын Теләчедә күп ачтык. Бик зур рәхмәт президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миннехановка. Әле яңа ачылган иде узган вакытында боз сарае. Мине халык рәкенә сүкте, безгә бит бассейн кирәк иде дип, нишләп боз сарае дип. Мәйдан без чемпионнар хоккей буенча. Анысы булыр дип инде әйтеп куйган идем. Менә Аллага шөкер, инде 1 елда үтмәде, Теләчедә шушындай матур бассейн ачылды. Бездә бит халык спортны бик ярата. Алар инде күрше районнарга сабага барып исәләр иде. Монда бит спортчыларга түгел, монда балалар дагы, монда пенсионерлар. Чөнки су инде сәламәтлек. Монда йөзеп, олы кешеләр сәламәтләнәләр. Бөтен эшләр бу доступный. Монда инде әзерлек кирәк түгел. Бүген без алган бик зур бәйрәм. Бездә нык эмоциялар, бездә шатлык барысы дагы. Рәхмәт әйтәсе килә безнең төзүчеләргә. Менә рәхмәт әйтергә кирәк Рөстәм Нургалиевичка. 7 район менә бүген мондый объект ачалар, бик матур чыкты. Шуңа күрә кешеләргә рәхәтне күрергә, балаларга бәхет булсын. 2018-2019 уку елында 1нче сыйныфка Теләче районы мәктәпләренә барысы 152 бала укырга керә. Мәктәпкә баручыга булыш акциясе кысаларында район мәдәният йортында зур тантана булып узды. Татарстан Республикасының юл һәм транспорт хуҗалыгы министры Ленар Сафин,
Теләче муниципаль районы башлыгы Илдус Зариповлар балаларга мәктәп сумкалары һәм укуны башлау өчен әсбаплар бүләк иттеләр. Һәр бала, һәр әти-әни мондый бүләкне зур канәгатьләнү белән кабул итте һәм җитәкчеләргә үзләренең рәхмәтләрен әйттеләр. Бүген безнең Теләчебездә зур бәйрәм. Бүген 1нче сыйныф укучыларына сумкалар өләшәләр. Шушы сабыйларны сөендергән өчен Теләче районы башлыгы Илдус Зариповка, Татарстан Республикасының юл һәм транспорт хуҗалыгы министры Ленар Сафинга бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бу атнада Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов Саба районында урып җыю эшләре барышы белән танышты. Иген басулары тулы пешкән ашлык башаклары шавы белән сөендерә. Районыбызның кайсы гына пешмәгенә барып чыксаң да сине сап-сары ашлык басулары каршы ала. Мондый манзара йөрәкне җылыта, күзне иркәли. Ашлык җыеп алу гомер-гомергә авыл кешесенең татлы, бәхетле чагы булган. Район басуларында бүген 65 комбайн эшли. Аларның һәр кайсы ягулык майлау материаллары белән тәэмин ителгән. Районда урып җыю эшендә Тимершык, Мишән, Туган як җәмгыятьләре алдынгылар рәтендә бара. Бүген районда урып җыю эшләре полный ход бара дип әйтергә була. Бөтен комбайннарда басуда. Бүгенге көндә безнең инде борчак культурасы, көзге бодай һәм көзге арыш культуралары сугу бара инде басуларда. Игенчеләр кояшлы, җылы көннәрнең кадерен белеп эшне тиз тотарга уйлый. Баш агроном Ринат Нигъмәтҗанов та урак озакка сузылмас ди. Монда көзге культураларга килгәндә инде безнең көзге культуралар яңгырлар яумаса, погода килеп торса, бу атна ахырына бетер дип торабыз инде көзге культуралар. Монда безнең инде көзге арыш һәм бодай алар инде уже 60%-ның үске ягына киттеләр, югары ягына киттеләр, алын бетте инде 60%. Борчак инде тоже шулай ук. Почти 70% алган кеш. Менә бүгенге көннәрдә уже бетереп ятар инде борчак мәйданнарын. Язгы культураларга килгәндә инде язгы культуралар бер 10 көн сүздә бетмәсә, язгы культуралар әле менә арпаны йыгып ала башладылар, плющине бара башлады безнең комбикорм заводында. Бу инде арпаны 25-30 вланста алып, сыттырып, упаковкаларга тутыру бара бүгенге көндә. Шул калганнарын җитешкән сайын җитешеп алып барасы була инде. Шул 10 көн, 12 көн эчендә алып бетерергә. Әлеге басулар җаваплыгы шикләнгән Юлбат җәмгыятенең Мәртен бригадасына карый. 90 гектарлы арпа җирендә җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең Нью-Холланд комбайннары эшли. Илдус Галиев бригадасы комбайнчылары Марат Галимуллин, Марат Гатауллин, Нияз Гатиятов эшне тиз һәм сыйфатлы итеп алып бара. Аяз көнне комбайнчыларны эштән аерга ярамый, әмма хәл белешү эшкә комачаулык итмәс диеп, Илдус Галиев белән сөйләшеп алырга булдык. Алланың биргәне шөкер, исән сау эшләп торабыз. Көннәр әйбәт, техника төзек, барысы белән тәэмин ителгән. Вакытында эшне башкарырга тырышабыз. 500-дән артык гектар җир эшкәрттек, җир суктырдык 4 комбайнга. Бүгенге көндә булар барсы дагы көзге культуралар, көзге бодай, көзге арыш. Менә кичә инде обедтан соң арпаны теге сыттырырга дип, арпага кирип карадык инде. 50-60 гектарга. Комбайн бункеры тулганын КАМАЗ автомашинасы шоферлары көтеп кенә торалар. Жилдәй җитез йөрүче шоферлар Рамил Сафин, Муллахмәт Габделмановлар ашлыкны Сабадагы катнаш азык заводына ташый. Шушы көннәрдә районыбызда Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов булып китте. Ул район башлыгы Рәис Миннеханов белән вертолеттан иген басуларын күзәтте, эшнең барышы белән танышты. Аннары районыбызның Сабантуй комплексында район активы белән очрашты. Министрның хуҗалык билгечләренә әйтер сүзләре күп иде. Уракның вакытында сыйфатлы итеп үткәрү бүгенге көн таләбе. Бүгенге көндә әлбәттә булганын сыйфатлы җыярга кирәк. Төньяк районнар арасында явым-төшемнәрнең кытлыгы буенча иң аз явым-төшемле район Саба. Менә әле генә Күкмарадан килдек бирегә. Күкмарада безнең нәкъ безгә дым кирәк вакыт май, июнь, июль айларында 170 мм явым-төшем үткән иде. Биредә 89 гына. Димәк, яртысы гына дигән сүз бит инде. Шуңа күрә басуларда механизаторлардан, белгечләрдән торган таләпләр үтәлгән, әмма ләкин менә нәкъ дым җитмәгәне сизелә. Дым җитмәгәне сизелә. Дөрес, сыйфатлы җинап алу хисабына
район үзенең эш ихтыяҗларын тулысынча каплар дип уйлыйм мин. Мин ни өчен шулай дип сөйләшәм, чөнки биредә безнең зур гына дуңгызчылык комплексы бар. Ул үзе бик күп күләмдә фураж ашлыгы таләп итә. Аның өстенә районда мөгезлек терлек тармагы да, сөтчелек тармагы зур үсештә һәм иң киерен кешелек торган районнарның берсе Саба районы. Икенче яктан караганда, менә быелгы ярты еллыкта сөтнең сату бәяләре түбән булу сәбәпле безнең язы кырышларына ашлама туплау мәсьәләсе берникадәр аксаган иде. Үткән ел без 70 килограммнан артыграк тәэсир итүче белән ашлама керткән уңыш астына, ә быел без 52 килограмм белән чикләнергә туры килде. Ашлама факторы да берникадәр сизелә. Ашлама ул үзенчәли икенче яктан караганда корылыкка каршы туру факторы да булып тора. Безгә бик сыйфатлы итеп алырга кирәк, югалтмыйча, хәтта сыйфатлы урып җыю хисабына гына да без 300-400 мең тонна икмәкне күбрәк җыя алабыз. Уракның үз агымында бару белән чагыштырып караганда. Менә бүгенге көн мәсьәләсе ул әлбәттә сыйфатлы урак. Әле вакыт бар, августның башы гына, әле беренче декадасы тәмамланмады. Дөрес, менә иртәгә берникадәр явым-төшемнәр үтәчәк. Ансы да бик кирәк иде. Икенче кат үләне, көнбагышы, кукуруза, шикәр чигендере дигән кебек чәчәсе мәйданнарга аларга шулай ук дым кирәк битен тишләп чыгу өчен республика 600 мең гектар тирәсе мәйданда көзге чәчүгенә үткәрергә җыена. Менә ул явым-төшемнәр озаклы түгел, тәүлек ярым дәвамында булачак. Һәм калган өлешендә әйткәнемчә сыйфатлы урак, миндә дөрес менә көзге чәчүгә тотынырга да кирәк. Мурат Әхмәтовны һәр урында район башлыгы Рәис Миннеханов озатып йөрде. Беренчедән мин бик зур рәхмәтле алдынгы җитәкчеләргә, аларга карап барган бүтәннәре тартыла. Һәм инде күрше хакаллык хакында ярмәле. Шулай ук үзебезнең күрше районнарыбызда бик тырыш районнарыбыз. Һәм инде алар белән дәртеге аккыннаш белән ярыш дигән әйбер дә бар. Ана шулай итеп бер-беребезне алга таба тартыш. Һәм инде булган игеннәре матурган җыеп алырга язсын. Бүтән үзебездән тора. Беркем дә килеп эшләми. Үзебезнең чигешебез, үзебез шуны тормыш итәбез, шул үзебезнең уңышлар белән. Шуның өчен бүтән үзебезнең кулда. Һәм инде менә бүгенге көндә авыл хуҗалыгы предприятиеләре кемгәдер мөрәҗәгать иткәндә, кем нәрсә белән булышалар, шушы җаваплы вакытта кулларын суссалар, мин уйлыйм, бик зур ярдәм булыр дип. Шул вакытта инде әйтеп китәргә кирәк. Балаларыбызга да, алар ындыр табакларында һәм бүтән эшләребездә дә авыл хуҗалыгында бик зур ярдәмнәрен китерәләр. Инде безнең агрокилиятның студентлары күп механизмнарыбызда эшлиләр. Алар елда үзләренең практикаларында узалар шунда һәм инде теге җаваплы вазифаларында үтәп баралар. Аларга аерым бик зур рәхмәт. Районыбызда иман йорты булган авыллар саны арта. Шушы көннәрдә Шәмәрдәндә 3нче мәхәллә мәчетен ачу тантанасы булды. Ихлас мәчетен авылның Шәмәрдән 2 дип аталучы өлешендә яшәүче халык көтеп ала. Бу көн алар өчен истәлекле. Ниһаять үзләренең иман йорты булды. Өлкәннәр дә, яшьләр дә моннан соң Ихлас мәчетенә барып дин таләпләрен үтәячәк. Ә биредә мәчет салу уе Шәмәрдәндә яшәүче, үзе дә дин юлында булган, хаҗ сәфәрендә кылып кайткан Габделнур Әхмәтҗановка килә. Һәм аның якын кардәш туганнары, хезмәттәшләре, дуслары бу хыялны тормышка ашырырга олы ярдәмнәрен күрсәтәләр. Һәм менә авылда зур бәйрәм. Авыл кешесенең шатлыклы вакыйгасын уртаклашырга район җитәкчелеге Мәскәүдән Шәйх Абдулла хәзрәт, Казан шәһәреннән танылган вәгазьче Шамил мәчете имам-хатибы Мәхмүд хәзрәт Шәрәфетдин килде. Мәскәү кунагы Шәйх Абдулла хәзрәт Коръән уку белән мәчет ачу тантанасын башлап җибәрде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى. Изге һәм игелекле гамәл турында җитди фикерләр белдереп, Мәхмүд хәзрәт Шәрәфетдин авыл кешесен изге йортлы булулары белән тәбрикләде. Кем бу дөньяда мәсҗид төзесә,
Allah'ını isке çıratırgan, barıp secde kılatırgan, Kur'an okurga iğrenetırgan bir binanı bar etse, Allah Teala ana cennette bir yurt salır dip eytüşü, Peygamber aleyhisselamga salavatlarımız, selamlarımız, dualarımız erişsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi her barşağızga, her barşağızga nasip bulsun. Районыбызда 67 авыл бар. 55-нче мәчет булып Ихлас мәчете ишекләрен ачты. Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов халыкны иман йортына ешрак йөрергә чакырды һәм район башлыгы исеменнән котлап махсус бүләк тапшырды. Айрыча шуны әйтергә кирәк, без инде быел шушы тантаналы рәвештә 3нче мәчетебезне ачып киләбез. Тантана закмы без Шикши авылында ашкан ек, Туктар авылыннан Мәртин авылыннан башлап киткән ек. Менә сезгә дә бүген чират җитте. Сезне рөхсәттәге Саба район башлыгы Раис Нургалич Миннеханов исеменнән, айрыча башкарма комитеты исеменнән һәм шәхсән үзем исеменнән шушы зур вакыйга белән котларга. Алла берсә инде җанып калам шушы Мәчеттән Алла берсә гел зак еллар нурул иман сибелер дип монда әйтеп киттеләр инде хәзрәтләр мәчет бина гына булып тормасын, анда ибадат кылырга язсын. Күнегезне дә шуңа чакырам. Саба районы мөхтәсибе Айнур Хәзрәт Әхмәтов та изге теләкләрен юллады. Алга таба барча кунаклар тәкбир әйтеп иман йортының эшенә үттеләр. Ир-атлар беренче катта, хатын-кызлар икенче катта намаз уку бүлмәләрендә илә намазын башкарды. Мәчет бик зауыклы һәм купшы итеп җиһазланган. Биредә нур, җылылык бөркелә. Китап киштәләрендә дини гыйлем әсбаплары урнашкан. Иман ныгыту, тугры юлдан бару өчен барысы да бар. Мәчет гыйлем учагы, Ходай тарафыннан иңдерелгән иң зур бүләк. Инде киләчәк көннәрдә ул һәйкәл булып тормыйча, авыл халкына, милләткә хезмәт итсен. Атна информацион программасында районыбыз яңалыклары белән таныштыруны дәвам итәбез. Саба муниципаль районы мәдәният бүлеге Җирле Аккалфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы тарафыннан Явылаштау авылында Саба яшьләре көне уздырылды. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Исәнмесез, хөрмәтле Кадри Раисовна. Исәнмесез, безнең өчен якын булган дуслар, туганнар. Аккалфаклыларны Явылаштауда авыл халкы Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов урындагы җитәкчеләр каршы алды. Бу авылның уңган, һәр яктан килгән тырыш халкы турында без күп тапкырлар сөйләсәк тә, килгән сайын алар таң калдыра. Аккалфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова, район үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Ләйсән Билалова, чарада катнашучы барлык гүзәл затлар иң элек Гыйльметдиновларның ишек алдына үтте. Биредә Бике, 3 бала анасы Илсия апа татар халкының милли ризыгы елгыр пешерү буенча мастер-класс күрсәтә. Бу кияү пилмәне дип атала инде. Элек-электән килгән. Моны мин 3 бала үстердем инде, балаларым бик яратты. Товарукны булай ашата алмадым мин. Шушы елгыр итеп ясагач, алар үзенчә шей янда бик яратып ашадылар инде. Шулай дип яратып үстеләр. Товарукны булай булгатып куйсам, ашамадылар, итеп куйдылар инде. Менә шуның өчен Мин җайын таптым инде элекке әниләрдән, әбиләрдән сорашып, товарукны пилмән камыры итеп басабыз индеме? Пилмән камырына дигәннән без пилмән камырына сөт салмыйбыз. Моның яртысына сөт, яртысына су кушабыз. И тоз салабыз. Семья зур булгач, мин үзем 4 йомыркадан тутынам инде. 4 йомырка ул шушы мантаваркым 3-4 була инде. Пешкәндә. Тагын моны ясар өчен шул йомырка, сөтле су, 2 йомырка, менә бүгенгесенә име кушам, и товарук эшлегә әзерләп куям. Моңа туз салабыз. Май, сыек майны мин камырым ябышмасын өчен, җайлы булсын өчен бер аш кашыгы эшемне бетергәч кенә басканда кулыма гына салып, шушы камырымны йомшак итеп басам. Хәзер монда инде эшлек ясап куям, монысын кабырны басым куйгачны. Эшлегемә мин үзем сыер асрагач, беренче көнне сепарат ойтам, икенче көнне шул сөт үстем минем кота, итәсеңә и язам мин аны.
Язам да ул әйрәне бер якка чыга, май булып үзеннән үзе катып кала. Тыгызлана инде. Мин ул майны эриткәндә эритеп куям инде, эритеп куйсаң озак саклана, холодильник исе сеңми инде. Булай көнендә генә кунагым килеп төшсә инде, язган майым бар икән бүген генә, шулай итеп, шуны эритеп майлыйм инде. Тәмле елгыр пешеп җиткәндә генә Мамадыш районыннан да кунаклар килеп җитте. Истакуллы хуҗабикәнең бу ризыгын татып караганда берәүләр мактады, икенчеләре җай булганда дип әзерләүдәге башка нечкәлекләрне белергә ашыкты. Каршы йортта яшәүче Файзрахмановлар гаиләсе ишек алдында кыз озату, кияү каршы алу, капка бавы фольклор күренеше туган төбәгебездә борынгыдан кулланылган чигү үрнәкләре белән таныштыру буенча Саба сөлгесе исеме астында мастер-класс уздырылды. Авылның яше, карты һәр күренешкә иҗады якын килгән. Кунакларга да алар аны халыкчан, гади һәм шул ук вакытта аңлаешлы итеп тәкъдим итә алды. Инде кызым килгәнләр кадерләп кенә үстердек инде бик акыллы да булды Аллага шөкер. Бер эштән дә курыкмады. Бөтен эшне дә эшләдек, төрлесе эләкте инде, авыры да эләкте, җиңеле дә эләкте. Берсеннән дә чуланмаслар инде, шәт үткәләмәсләр, эшлеккә өйрәтмәгән дип, барсы эшне дә эшли инде тәгъбирләргә. Китеп йөрерләр. Кияүбездә менә дигән уңган бик булган, Аллаһы бирсә бәхетләре булыр биргән булса. Амин. Теләкләрне барыбызда яхшыларын гына телибез. Киңәшебездә бар әле, иреңә, әтиянеңә якты йөзле бул. Туган тумачаңны якты чырай белән каршау, озатып кал. Тәмле телле бул балакаем, кайнанаңа әни дигән, кайнатаңа әти дип кенә тор балакаем. Бай булсаң, бик әйбәт була кызым. Син һәр вакыт торган диеттер. Йөртә торсаң, бөтен эшкә дә өлгерәсең. Иртә тору дигәннән бер нәрсә сөйлим әле сезгә. Кызлар, сез чыгыгыз әле, сездә тыңлагыз. Шулай, кәләш егет йортына килен булып төшкәч булган бу хәл. Кыз әтисе йортына кунакка баргач, әтисе сорый икән. Кызым, кыерсытмыйлармы? Анда ни хәл? Бик авыр түгелме? Эшләрең барамы? Кыз аңа каршы җавабында: әтей, мин торганчы сөлге генә юешләнеп беткән була дигән. Әтисе: кызым, син тагы да иртәрәк торырга тырыш. Шул вакытта сөлге юешләнмәс дигән. Әтисенең шушы хикмәтле дә, кызыклы да сүзләрен кыз яши генә аңлаган. Тапкырлау рәвеше белән кара каршы китереп барабыз икән менә монда, өскә менәбез каршы. Аннары шуннан аска төшеп китәбез менә дә уртасына шакмакның. Яңадан өскә менгерәбез. Üskə şaqmaqlab kris formasında qoyabız. Bunda bizəklər biz çürgəndə indi hər birisində qorab şigəyə kirək. Qoysısı qızılğa, qoysısı yeşilgə baratırğan. Ondan indi mənə busuna kitəbi şunda üstən günə şaqmaqlab busu da qızıl bula. Авыл урамын ямгә, гармун моңына күмәп кияү егете килә. Аны ачык йөз, сынау, биремнәр белән каршы алалар. Bir altın, benim apam 1000 altın. Kirim desem бүләгеңне benim кесәгә салсын. Аннан ишек ачылар, апам сине каршы алыр. Су буена төшкән идем, су буйлары ямлыгы. Bir кулыңны мин дә бирәм, аерылмаска мәңгегә. Фәридә апа авылның уңган киленнәренең берсе. Аларның ишек алды кунаклар килешкә генә чәчәккә күмәлмәй, һәр вакыт шулай тора. Өйдә дә тәртип, эшке дөньясында чын татар хатын-кызларны кысыман чиста, һәр кемгә ачык. Чәчәкләр утыртып куйдык та инде. Аннары шул тәгъзимә әйтте дә, әйдә сезнең ишек алдында кыз төшерергә дип. Риза булдык. Шулай әзерләндек, аннары кабатларга килеп тегеләй булай итеп иттең. Менә сөлгеләр белән бизәп куйдык. Элеккеге вакытларны әзрәк күз алдына китеребрәк. Шуннан башланды инде. Менә хәзер шул бетеп, үзем күрсәтеп бирибез. Авыр инде мондай чаралар. Чаралар авыр инде. Битән кеше җыярга кирәк башта. Тыңлап, менә тәгъзимә килә инде. Бөтен кеше тыңлап та бетермәй бит инде.
Бүтін кіші дә риза да болып бітмей. Әйе, сіз күрсәткән бүгінгі йолалар, ул сезнең авылыгызда өлешчә саклана әле? Саклана. Сүлгілер бара әле, сүлгілер шикүлер бара, қыз алып кетулер бара. Хәзер бейтінде қызларны ұзаталар шулай итеп. Бара әле ул. Бара. Менә казлар 7 төрле әйбер белән, бүләкләр белән барабыз инде күчтәнәчләр белән. Туйга килү, килен каршы алу фольклор күренешен дә Явлаштаулылар йоласына туры китереп башкарды. Урамнан барганда яшь парларга тормышлары мул булсын дип бодай сибу, олыларның хәер фатиха бирүе, онытылып барган гадәтләренең барысы да яңартылды. Кадерле яшь парлар, мин дә үз рәтендә чиратымда сезне чын күңелдән шушы күңелле бәйрәмегез белән, туй көнегез белән тәбрик итәм. Сезгә саулык теләп, көләч булсын. Шат булыгыз, күңелле булыгыз, рәхәт яшәгез. Абый кайтты. Абый миңа җиңги алып кайтты. Ура! Текла ягың белән бәхет, шатлык, муллык алып килгән. Рәхими. Мәгән җирендә аш бар. Барыр юлларыгыз яқты, киләчәгегез шымыр чәчәгедәй матур булсын. Исәнмәти. Исәнме килен. Кышкыр белән. Иң соңыннан килен тукмашын әзерләү буенча мастер-класс күрсәтелде. Пленар утырышка кадәр кунаклар тәмле аштан да сыйланырга өлгерде. Без гореф-гадәтләргә, күркәм йолаларга бай халык. Аны буыннан буынга дәвам итүдә безнең бурыч. Районыбыз күләмендә авылдашлар очрашулары үткәрү матур гадәткә керде. Быелгы җәйдә дә авылларда яшәүче һәм шул авыллардан чыккан халыкны бергә җыеп очраштыру бәйрәмнәре гөрли. 5 августта авыл көне Мамалай авылында үтте. Һәркем үзенең туган җирен ярата. Аннан киткәннәр исә авылын бер генә минутка да истән чыгармыйча җирсеп, аны сагынып яши. Гел кайтып йөрү мөмкинлеге булмаса да, үзенә гомер һәм рухи тәрбия биргән туган җирен кеше күреп китәргә, кайтырга тырыша. Районыбызда соңгы елларда оештырылып килүче авыл бәйрәмнәре моңа тагын бер дәлил. Авылдашларны, ерак туган тумача, кардәш ыруларны ул туган туфракка җыя. Мамалайда да узган атнада күптән күрешмәгән авылдашлар зур бәйрәмгә җыелды. Авыл янәшәсеннән генә узучы ямьле Мише елгасы буенда ачыклыкта бик матур урында үтте ул бәйрәм. Гомумән, Мамалайның табигаты элек-электән бик матур. Горур тау астында, искә алган Мише елгасы буенда, агачлык арасында урнашкан ул. Халкы да ачык күңелле, кунакчыл, уңган. Сабан туйлары да биредә борынгы заманнардан ук шаулап, гөрләп узган. Мамалай сабан туйлары турында язучылар әсәрләрендә дә телгә алына хәтта. Соңгы тапкыр биредә Милли бәйрәм 2000 елда үткән иде. Шуннан соң бик күп сулар акты. Халык очрашу бәйрәмнәргә зарыкты. Авыл бәйрәменең яңа дулкыны 2016 елда яңадан үз башлангычын алды. Быелгы җәйдә ул кабат дәвам итте һәм бик грандиоз, зур күңелле чара булды ул. Биредә бу авылдан чыккан авылдашлар гына түгел, күрше-тирә авыллардан, районнардан да килеп рәхәтләнеп күңел ачтылар. Җәйнең матур кичендә бәйрәм иттеләр. Балаларга да биредә уен мәйданчыклары гөрләде. Теләгән кеше тәмле ризыклардан сыйланды. Иң мөһиме, мәйдан уртасында гөрләгән тамашадан рухи азык алды. Авыл кешесе мәдәният, сәнгатькә гашыйк җан. Көне-төне эш хезмәт белән мәшгуль булса да, елның бер көнендә генә булса да, җырлап, биеп, уйнап, ярышып ял итәргә бик ярата. Авыл көнендә халык Казан егетләре төркеме Миндияр Шәймәрданов, Илназ Хәнәфиев, Илнар Зәйнетдинов, Зәринә Хәсәншина җырларын рәхәтләнеп тыңлады. Бәйрәмне башлап йөрүчесе дә Казан егетләре төркемендә эшләүче шушы авыл егете Илнат Фәрхуллин, авылының олы горурлыгы, халкына зур бәйрәм ясаучы. Әлбәттә, бәйрәмне оештыруда авыл яшьләре, авыл халкы һәм авыл клубы хезмәткәрләре дә үзләреннән зур көч куйган. Авыл клубы мөдире Миләүшә Әхтәмова бәйрәмне үткәрүдә ярдәм иткән һәркемгә үзенең тирән рәхмәтләрен дә җиткерә.
Халык өчен оештырылган уеннарның да ниндие генә юк иде. Алып баручы Гөлүс Хабибрахманов, Илнат Фархулин үзе дә халыкны әйдәп, күңелле чараларда катнаштырды. Мамалай Сатыш авыл җирлегенә керүче авыл. Бүгенге көндә биредә 74 хуҗалыкта 230дан артык кеше көн күрә. Авыл зур булмаса да үзенең мәдәният учагы, балалар бакчасы, халыкны ризык һәм кирәк-ярак белән тәэмин итеп торучы кибете бар. Заманында зур колхоз булган авылда хәзердә терлекләр асралучы фермалар эшли. Эш сөйгән кешегә эш урыннары бар. Яшьләр гөрләтеп туй итә, балалар туа, яңа йортлар төзиләр. Йорт җирләрендә тавык чебеш, малтуар асрыйлар, бакча үстерәләр. Гомумән биредә чын мәгънәсендә тормыш гөрли. Авылның киләчәге тагы да матур һәм ышанычлы булсын. Ә бәйрәмнәр елда гөрләп, авылдашларын кунакка дәшеп чакырып торсын. Узган шимбәдә Мингәр авылында Мидхәт Миннәхмәтов истәлегенә шахмат һәм шашка ярышлары булып узды. Әгәр исән булса, Мидхәт Миннәхмәтовка быел 90 яшь тулган булыр иде. Мингәр авылы халкы күрше-күлән аны хәзер сагынып искә ала. Тормыш дилбегәсен кулына ныклап тотып алып барган, илгә көнгә игелекле балалар тәрбияләп үстергән кешеләрнең берсе ул. Мондый бәйгене оештыру мәрхүмнең туганы шахмат шашка буенча зур уңышларга ирешкән райондашыбыз Азат Әхмәтов инициативасы. Иң беренче шахмат буенча шахмат шашка турниры безнең Төньяк регион дип әйтәбез инде. Монда керә Биектау, Әтнә, Арча, Балташ, Күкмара, Мамадыш, Теләче һәм Соба спортчылары керә. Менә шушындый 50-60 кеше булыр дип көтәбез инде. Үткән ел килгәннәре 60 кеше, быел шул 50-60 кеше килер дип көтәбез. Аның шикләве бардыр бит, 60-тан уссалар да кертеләме? Кертәбез. Шалтыраталар. Берсенә дә отказ бирмибез. Кертәбез, уйнатабыз. Бәйгегә республикабызның Күкмара, Балташ, Теләче, Соба, Арча, Әтнә, Мамадыш, Биектау районы спортчылары килгән. Асасына авылында торам, химиядә эшлим. Балташ районы. Балташ районынан килдегез, шул җитә. Менә ничәнче ел рәттән киләсез? Мин 2нче рәттән киләм. Ничә кеше килдегез Балташ районына? Балташтан 5. Нинди уңышлар белән кайтып киткән идегез узган ел? Узган ел бик әлләшә булмады, потому что узган ел бик кеше яңгыр яуды. Аннан соң аның ишыгы бик нәрсәлек слабирак булды, бик узак жүклек булды, әлләшә алмады. Дөрес анда мин үземнең турында әйтәм, башкалар нормаль уйнаган барында шашка уйнаучылар да бар, шашка уйнаучылар да бар, нормаль уйналар үзе. Узган ел ничә кеше килгән идегез? Узган ел күбрәк килеп булмайм. Узган күбрәк килгән иде. Бала чагалар бар шикелле, хәтерләм бер 6-7 кеше килгән инде. Балташта менә шушындай шахмат шашка ярышлары еш уздырыламы? Була, бездә дә була. Без химия призына үткәрәбез ел сайын. Тоже бөтен чит районнарына, республикадан, варилардан чакырабыз килә. Ondan soň, значит, үзебездә сабан туйларда үткәрәбез, тоже бөтен кешене көтәбез, кем каян килә. Аннан үзебез арасында башка чемпионада үтә, мисал өчен ярыш үтә, шашка. Балалар өчен шашка ярышлары уздырыла. Күбрәк частный предпринимательләр призна үтә инде. Аннан неда федерация кубогына ел сайын оештырабыз бер шахмат ярышы, кыш буена чыга торган оештыра. Менә шуны ярышлар инде. Быел беренче генә елның катнашам әле бу ярышка. Мин моңанчы бөтен ярышларда да әйткән катнаштым, урыннар да алдым, бөтен инвалидлар ярышында да катнаштым, бөтен Татарстанна әйләнеп чыктым дип әйтергә була инде, пенсиягә чыккачтыннан. Һәрбер ярышларда катнашып шулай итеп йөрим инде, менә монысына да килдем, ветераннар да катнаша дигәчтеннән. Быел һәр спортчыга Мингәр логотипы төшерелгән футболка һәм баш киеме дә тапшырылды. Бәйге 2нче тапкыр оештырылуга карамастан, теркәлү аша 60-ка якын кеше үтте. Оештыручылар уеннар башланганчы авылның имам-хатибы Рифкат Нугманов белән Мидхәт Миннәхмәтовның каберенә зиярат кылып чәчәкләр салдылар. Аның рухына багышлап дуга кылдылар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ассалату вассаламу ала расулина Мухаммадин ва ала алихи ва асхаби аҗмаин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Бәйгенең рәсми ачылышында район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Каримов, спорт һәм яшьләр эшләре бүлегеннән Артур Бахманов, Шәмәрдәннең яшьлек, яшьләр һәм спорт үзәге директоры Динар Маканов һәм башка рәсми затлар катнашты. Мондый мероприятиеләр, мондый чаралар булганда мин әйтәм инде, бу ярыш
дөрес эмоциональ фонда узарга тиеш һәм Мидхәт аганың истәлегенә, рухына дуга булып ирешергә насыйп булсын. Шуңа күрә ярышларда уйналганда, партиялар уйнаганда ярышның бу фикерне онытмаска дип әйтәм инде. Шулай ук безнең ярыш күргәнегезчә халкыбызның данлыклы бәйрәме Сабантуй, Мингәр Сабантуе бөтен республикага, дөньяга танылган Мингәр Сабантуе территориясендә уза. Бу биләмәдә энергетикада икенче, монда күпме халык җыелган беләс, ул чара вакытында. Шуңа күрә уеннарда шуңа күрә дә уеннар бик кызыклы, партиялар кызыклы булыр дип уйлыйм. Теләшелеләр дә әлеге ярышка җиңү теләге белән килгән. Спортчының иң өлкәненә 42, кечесенә 16 яшь. Безнең килү беренче тапкыр. Дөрестән дә шундый мотор урынга килдек. Без гелдә Сабантуйларында монда катнашабыз ярышларда. Но быел беренче тапкыр килү, мин үзем шашка уйныйм. Шахмат уйныйм инде булай. Шахматны белән шахмат түгәрәкләр җитәкләргә туры килде мәктәптә. Күңелле атмосфера, уйнарга, җиңәргә дип килдек. Без былтыр беренче тапкыр килгәнек монда. Һәр менә традициягә әйләнгәч, Азат әфәнде безне чакырды. Без бик шат. Саба яклары Мингәр авылы ошыймы сезгә? Мотор монда, мотор җилләрсез вообще. Узган ел нинди тәэсирләр калдырган иде әлеге уен? Ну, җиңәргә теләк. Җиңдегезме узган ел? Юк, Бу елга өметләр нинди? Теләк бар, но өмет бездән тормый. Ничек тырышалар бөтенләре шулай? Көндәшләр көчлеме? Көчле. Безнең программа булай була. Сабалар үзләре көчле менә. Алар бигрәк шашкан көчле. Оештыручылар Мидхәт абыйның улы һәр яклап ярдәм күрсәткән Җәүдәт Миннәхмәтовка рәхмәтле. Бу шахмат шашка сөючеләр өчен бәйге генә түгел, башка район спортчылары белән танышу, аралашу, күңелле ял итүдә булып тора. Килгән кунаклар җәйгә чыккач та кайчан уздырылыр икән дип көтеп алдык диләр. Без 5 кеше килдек ярышка. Без бу ярышны теге елдан ук беләбез инде. Теге елны күбрәк кеше килгән идек. Бу ел менә 5 кеше килдек. Безгә бу ярышны инде июльдә ук уже Азат абый әйтеп куйды булачагын. Шуңа күрә без монда инде дүртсен сагынып көттек. Чөнки безгә теге елны бик каты ошаган иде. Бик яхшы үзендә ярыш. Әзерлек ничек? Әзерлек быел булмады инде, теге елны әзерләнеп килгәнек, быел әзерләнеп булмады. Отпускта эш күп булды. Көн узын дәвам иткән бәйгенең нәтиҗәләренә килгәндә шахмат турнирында күкмаралы спорт мастерына кандидат Александр Васильев 2нче ел рәттән җиңү яулады. Шашкадан Биектауда яшәүче тренер Ленар Минчанов отты. Двоеборье, ягъни ярышның 2 төрендә шулай ук Биектаулы Павел Иванов призлы урынга иреште. Җиңүчеләргә диплом, медаль һәм акчалата приз тапшырылды. Иртәгә Россиядә физкультурачылар көне билгеләп үтелә. Бу яшенә һәм нинди һөнәр иясе булуына карамастан спортны үз иткән һәркемнең дә бәйрәме. Бүгенге көндә районда күпчелек кеше сәламәт яшәү рәвеше алып бара, спорт белән шөгыльләнә. Төрле дәрәҗәдәге ярышлар да район күләмендә даими үткәрелеп тора һәм сабалылар аларда яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Спортчыларны һәм спорт сөючеләрне физкультурачылар көне белән тәбриклибез һәм сезгә гел уңышлар юлдаш булсын дигән теләктә калабыз. Шулай ук үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен 12 августта төзүчеләр дә Шын күңелдән хөрмәтле төзүчеләр, сезне дә бәйрәмегез белән котлыйбыз. Авыр хезмәтегездә уңышлар, тормышларыгызның матур булуын телибез. Адна информацион тапшыруы шушының белән тәмам. Исән сау булыгыз, бер-беребезне хөрмәт итеп, Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтле булып яшик.